Барыгызга да хәерле кич, мөхтәрәм телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе җомга көн чыгарылышы белән кабат зәңгәр экраннарда. Узып баручы көннәр яңалыклары турында атна информацион программасында сөйләрбез. Студияда Гөлназ Гатауллина һәм бүгенге чыгарылышта. Коррупция заман ширенә әйләнеп бара. Аның белән көрәшү юллары турында медицина хезмәткәрләре белән сөйләштеләр. Тату сыйныф нинди була? Сабада республика конкурсы узды. 11 декабрь көне район хакимиятының утырышлар залына медицина хезмәткәрләре коррупциягә каршы киңәшмәгә җыелды. Ришвәтчелек җәмгыять өчен бик куркыныч социаль күренеш, чөнки ул җәмгыять тормышының барлык тармакларына да, икътисадка, социаль тармакка, сәясәткә йогынты ясый. Шунлыктан һәр өлкә вәкиле белән очрашып аңлату эшләре алып бару мөһим. Ришвәтчелек хәзерге көндә илебездәге иң кискен проблемаларның берсе. Аның турында күбрәк сөйләгән сайын ул ныграк кыла җәя сыман. Акча баш була башлаган заманда бу гаҗәп тә түгел. Хәзер катгый кануннар ярдәмендә көрәш бара. Соннар уңай якка үзгәрсә дә, ришвәтчеләр яшерен рәвештә эш итә сыман тоела. Утырышлар залында Саба районы прокуроры Зөфәр Әбитов, Саба муниципаль районы башлыгының коррупциягә каршы сәясәт буенча ярдәмчесе Ленар Шайдуллин, Ішкі эшләр бүлегеннән килгән вәкилләр медицина хезмәткәрләре каршында үтемле чыгыш ясады. На сегодняшний день большинство российских и зарубежных исследователей в области коррупции достаточно аргументированно рассматривают коррупцию как понятие, имеющее не только правовое, криминологическое, но и социально-общественное, а также политико-экономическое значение. Со стороны законодательных и исполнительных органов власти президент Российской Федерации на протяжении последнего десятилетия, а именно с 2008 года у нас ведется отсчет активной работы в борьбе с коррупцией. Создается нормативно-правовая база и принимаются другие меры для того, чтобы побороть это социальное зло. Дәүләт хукук саклау органнары коррупциягә каршы ныклы көрәш алып барса да, сораштырулардан күренгәнчә, ришвәтчелек күбрәк югары уку йортларында, мәгариф системасында, медицина өлкәсендә чәчәк ата. Моның белән очрашучылар дәшми, чөнки ике якта акчаны бирүче дә, кабул итеп алучы да гаеп дәлилләнсә, ришвәтче булып исәпләнә. Иң аянычлысы бюджет акчаларында эшләүче сәламәтлек саклау учреждениеләрендә булуы. Шул сәбәпле учреждениеләр белән бергә булат секторларын тикшерү вакытта халыкка коррупцияны мәгънәсен аңлаталар. Һәм дә безгә мөрәҗәгать иткәндә аларга гарантиялар бирелгән. Россиядә табиблар, укытучылар, төбәкләрдәге дәүләт органнары һәм муниципалитетлар карамагындагы оешмаларның башка хезмәткәрләренә чәчәк һәм канцелярия продукциясеннән тыш теләсә нинди бүләк кабул итеп алуны тыярга телиләр. Россия Федерациясе хөкүмәте ноябрь ахырында Дәүләт Думасына шундый закон проекты тапшырган. Хәзерге вакытта Гражданнар кодексы нигезендә сәламәтлек саклау, мәгариф һәм мәдәният учреждениеләре хезмәткәрләренә хезмәт вазифаларын үтәүгә бәйле рәвештә 3000 сумнан кыйммәтрәк торган бүләкләрне кабул итеп алырга ярамый. Ришвәтчелекне яшәешнең үзе кебек борынгы диләр. Моны тамырдан юк итү өчен халыкка бердәм көрәшергә кирәк. Һәр коллектив белән очрашып, аңлату эшләре алып баруда мөһим. Әхлаксызлыкны сайлап алган өчен аклау юк. Шулай да көрәшергә әле соң түгел. 20 декабрьдән 10 гыйнварга кадәр Татарстанда яңа ел уңаеннан янгынга каршы махсус режим гамәлгә кертеләчәк. Ул пиротехника эшләнмәләрен саклау һәм сату урыннарында тикшерүләр үткәрергә, аларны кешеләр күп җыела торган һәм шартлау, янгын чыгу куркынычы булган объектлар янында куллануны чикләргә мөмкинлек бирәчәк. Янгынга каршы махсус режим таләпләрен бозучылар 4000 сумга кадәр штрафка тартылырга да мөмкиннәр. Янгын куркынычсызлыгы таләпләре, статистика һәм янгынга кагылышлы мәгълүматлар Саба һәм Теләче районнары буенча районара күзәтчелек эшчәнлеге бүлеге җитәкчесе Айнур Галимуллин белән булган интервьюда. Узган ел белән чагыштырганда, бүгенге көндә 11 янгын очрагы теркәлгән, узган елда 19 янгын очрагы булган. Кызганычка каршы, бу янгын очракларында бер үлем җитеме дә бар безнең һәм бер кеше тән җәрәхәте дә алган очраклар бар инде. Менә шуларны шунысын әйтеп китәсем килә, янгынның чыгу сәбәпләре, электр сәбәпләре белән бәйле безнең 6 очрак һәм инде мишләрнең төзек булмаулары, морҗаларын төзек булмау һәм мишләрне якканда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәмәү белән бәйле безнең 4 янгын очраклары теркәлгән. Мишләр белән бәйле янгын очракларында шунысын искәртеп китәсе килә инде, безнең күбрәк янгыннар чыга морҗа башлары белән, дымоходлар белән, чөнки морҗа
шырма ішіндегі мұржа үліші темірден, я алюминьден, я қалайдан ішленген болайынды. Бұлар өз уақытты біле янып шығадан, ұшқынлар яну элементларына деп етеген ағаш, түбәнің ағашларына көшіп, шундан янып кетелер енді. Шулай мына бұл сенбиш тұрбалар дейбіз битәрі, мына бұларындағын кішілер алғанда иқтибарлы болсынлар енді. Чөнки газ біле яққан шырақта тұрбаның қалынлығы, хаманың нықлығы деп етеген бір түрлі бұла, жеген шәрәк бұларға мажат мүмкін. Әгер дәйні отын біле яққанда, кесеккені яққанда, отынның ялқынның қызылығы температурасы юғарырақ, шоның үшін енді міне отын білен яғыр үшін сұрап, именно мына нығырақ, күшлерек деп айтегенде, яңғынға қаршы тұра тұрғанырақ тұрбаларыны сұраға керегіне сотып алғанда. Шылар электрін еткенде, электр біле, тоже міне соқ бұларға керегенде, отларыны электр приборларын қалдырып шеп кетмеске, балаларға қалдырмасқа, міне бигерек тақа яңайыл бейремлері жетіп келе бетінде, гирляндылар безейлер бүтін жерде, бұл үйдегіне түгіл, үйшмаларда да безейлерінде, мына бұл гирляндыларыны, отларыны безегенде, иллюминацияларыны, бигерек те мына яңғын қорқынышты қағидаларын электр бойынша өтеулерін тоже сұрар едегенде. Шулай мына балаларға өздеріне шыршыланы қушып, сөндіріп, өздеріне қалдырмасқа деп әтейлерін қарамағынан сізінде. Шол, аннары шулай мына біздің республика бойынша етіп кетесім келе, біздің республика бойынша соңғы уақытта яңғын шырақлары ортып бара, қам қызғанышқа қаршы өлім шырақлары дағын ортып бара енді. Шушыларны бұлдырма үстінде біздің республика бойынша қабара 15 елдан берлі акция енді. Бұл айтек юртларны индивидуальный пожарный извещателер деп аталайын. Шондай приборлар білен, яғни мәсәлен түтінні сезе тұрған приборлар, бұлар ішлей батарейкадан, батарей біле ішлей, кроны батарейесі біле енді. Мұны қойуға бірнейінде столық керек түгіл, түшемге мәнді стенаға мәскел үшкайны бір кітіп қиясы да, бойында шыққан түтінлеріні, мәсәлен, ошарға зірләгенде бірінсе кейіп кетті мәнді, түтін шықты ма бір жерден, үтік қалды ма, не қалды ма, бір бүтінсінің түтінін сезіп енді, түтін есін сезіп, бұл қабар еті, бұл қозыра қуат етіп қышқыра, ешондық білән кішілер сезірім енді, бұл бігеректеген түнгі вақытларда ұятырға ердем ете тұрған приборлар, примерға кетіргенде, біздің 15 яңын шырағында 35 кішінің ғымыры исән қала, қам шулардың орасында 20 бала бола енді. Я іштен қойтып, ошарға қоялар ұмтып кетелер, я кіржуа тарам машинасы янып кете, я таған әсі бола, приборлар түтінні сезіп түнне кішілерін ұятып, кішілердігі үйіні сақлап қала алмасалар даған, әммәнәкен кіші ғымырын енді шушы прибордан сақланып қала біздің. Тағын шушы извещательге қаратта шусын әйтіп кетесін келе енді. Соңғы вақытта мына бұл извещательдерін сатып берелер мошенниклар, алар енді зор бәйелер білән 4.000-ге, 5.000-ге тақдим ете берелер. Ләкин мұның өзінің бәйесі, мына бұл датчикның енді 235 тәнке қазан кибетінде білішкен мен. Шоның үшін әгер дән тілесәгіз, лучше кибетлерден алырға, спрос болса, саба кибетлерді қайтып саташақ. Мына шүтінде мошенниклардан, ерден, урамда сатып ерушілерден алмауыңызын сұрағайым. Алар зор бәйеге сізні олдалап, зор бәйеге сатып кетерген мағытларын мүмкін. Бұл извещательлерін қойу енді мәжбүри қойу қаралмаған, бұл кішінің өзінің үстілігі білән үстеме соқлану шарасы бұларақ приборғын айтып қолланылайынды. Мына бұл мошенниклардағын сатқанда сізге штраф салаларының үшін бірәнді шаралар көрелер деп қорқытты сөздері тоже дұрыс түгел. Шылай ғында ескертіп кетесі келе мына үйішмаларға, қам гражданларға енді біздің метенде яңын шыққан шырақта ең бірінші, суала тұрған орынлар деп айтек, бұл ұрамлардағы пожарный гидрантлар енді. Қақышқы шырда бұлар қорқаплы яуған қорлар яуып тұра енді. И шындай случайларда келгенде пожарныйлар мынау гидрантны ізлеп тапқаншы көп уақытлар өтті, қорасынан қозып алғаншы, ол бетінде андай шырақта қар минут қана түгел секундтаған қадірлі. Нашу шындай яны бұлдырма үстінден енді уақытны экономиты үстінден деп айтегенде, қопқа түбінде қор көрегенде дәген, әгер дәген қопқа түплерінде шындай мына гидрантлар бар екен, 25 шуларына ашып қойсағыз, тоже мына зор ерден болар ең, дұрыстендеген үйікленген енді бүтін үйікленген үйшмалары бар, әммәнәкен алар бүтін районны сразу бір ел еріп шығалмай бет енді. Қор еуді, іш тартып шыққан көп уақыт өтті. Шында бір физкультура шекілі болар едеп айтам енді, шында ашып тұрсалар,
яңа ел җитү сәбәпле инде бөтен җирдә кая карама пиротехнический изделиялар дип әйтәбез, салютлар, петардалар сатыла башлый инде. Бу инде андый сатуны оештырылырга тиеш аерым җайланган кибетләрдә, бу аерым тора торган кибетләр була дип әйтик инде, я нердә, секцияларда менә шушыларны алганда инде кеше петардаларны алсалар, теге менә инструкциясын укып, һәм инде аның теге срокларын, теге срок годности дип әйтәбез, шулар теге срок годностилары чыкмаганнарын карарга кирәк инде. То есть инструкцияны карап, анда нәрсә әйткән, шуларны төгәл үтәп кенә һәм тиешле урыннарда гына шул пиротехнический изделияларны кулланырга инде. Шулай ук инде балаларга тапшырасы түгел инде бигрәк тәген, чөнки ел сайын менә шушы балалар белер-белмәс менә шушы петардаларны аттырып инде тән җәрәхәтләре алган чираклары дагын булмый калмый. И шулай инде барыгызны дагын киләсе яңа еллар белән котлап, киләсе яңа еллар инде бөтен кайгы хәсрәтләр безнең бу елларда үтеп калсын. Киләчәктә безгә бәхетләр генә, шатлыклар алып килсен инде. Шул саулык, сәламәтлекләр барыбызга дагын. Рәхмәт. Юл йөргәндә сак бул, яки стань заметней. Тимершык авылындагы мәдәният йортында юл йөрү кагыйдәләрен камилләштерү максатында балалар бакчасына йөрүче балалар һәм мәктәп укучылары катнашында чара үткәрелде. Ул юл йөрү куркынычсызлыгы фонды юл хәрәкәте дәүләт инспекциясы белән берлектә оештырылды. Балалар арасында юл йөрү кагыйдәләренә игътибарны арттыру көн талабына әйләнеп бара. Хәзер шәһәр урамнарында гына түгел, авыл урамнарын аркылы үтеп чыгым дисәң дә, машина хәрәкәте туктамыйча мөмкин эш түгел. Автотранспорт хәрәкәте бик көчле. Юлларның тигез асфальтлы булуы да җилдә җитез йөрүче шоферларга тизлекне арттырыр өчен кулай гына. Бу исә игътибарсызлыкка, саксызлыкка һәм коточкыч фаҗигаләргә китерә. Көндә мәгълүмат чараларында юл хәрәкәтләре турында хәбәрләр урын алып кына тора. Кешеләргә зыян килүе, үлем очраклары белән тәмамланганнары бигрәк куркыныч. Аларда балалар да булса җан иши. Әнә шундый фаҗигаләргә юлыкмас һәм юлыктырмас максатыннан дәүләт автоинспекциясе балалар белән дә киң кулачлы эш алып бара. Чыгышларны Тимершык урта мәктәбенең 2нче сыйныф укучылары һәм Кояшкай балалар бакчасына йөрүче балалар әзерләгән. Бу пешеходный переходтан йөрергә ярый дигән билге. Менә юлда йөргәндә син ул билгеләрне таныйсыңмы? Машиналарны беләсеңме? Мәсәлән, тагын нинди билгеләрне беләсең син? Пешеходный переходтан чыгарга ярамый, машиналар туктагыз дигән знаки һәм борылырга ярамый дигән знак. Алиса, менә синең кулыңда нинди билге тора монда, нинди юл билгесе? Алда җәяүләр юлы Юк икәнен. кисәтте. Бу билге машиналарга керергә ярамый аңлата. Борылырга ярый, пешеходный переходтан чыгарга ярый. Стоп знагы торганда туктыйсы. Мин сәпиттә йөрергә ярый, сәпиттә йөрергә ярамый. Кешеләр йөри торган җирләрне беләм. Бу знак главная дорога аңлата. Балалар шөкер үз кулларына тоткан юл куркынычсызлыгы билгеләрен генә белеп калмыйча, әти-әниләре белән йөргәндә дә юл билгеләренә игътибар итәләр икән һәм исләрендә калдыралар. Мәктәпләрдә дә класс сәгатьләрендә бу хакта аңлату эшләре укытучылар тарафыннан ныклап алып барыла. Юл йөрү кагыйдәләрен без сыйныф сәгатьләрендә, төрле чараларда, дәресләрдә һәрдаим укучылар белән кабатлап киләбез. Чөнки бу бик актуаль тема. Чөнки укучыларыбызның һәрвакыт юлда, килгәндә дә, кайтканда да һәм хәзер авылда да юл хәрәкәте бик күп. Шуңа күрә бу теманы без бик актуаль дип саныйбыз һәм һәрвакыт инде укучыларга шул турыда исләренә төшерергә тырышабыз.
Чараны оештыру узып баручы атна дәвамында үткәрелүче «Стань заметней» акциясе кысаларында каралган. Юл патруль хезмәтенең баш инспекторы Илнур Насыйбуллин балаларга юл куркынычсызлыгы өлкәсендәге яңалыкларны җиткерде. Сораулар биреп, аларның белем дәрәҗәләрен дә тикшерде. Аның сүзләренчә, олы кешеме, баламы, һәркемнең киемендә яктырткыч элементлар булырга тиеш. Бу фаҗигаләрне булдырмый калуда бер мөмкинлек. Статистикага тукталып киткәндә инде безнең республикада 1252 юл һәлакәте була. Шуларның 96 юл һәлакәте җәүләр белән инде ул, төнләр белән. Светоотражающий элементлар булмаган аркасында килеп чыга. Шуңа да инде безнең Соба районында мондай һәлакәтләр теркәлмәде. Теркәлмәсендә инде киләчәккә дигән. Шуңа күрә дә инде без шушындай өчесен алып 10 декабрь хәтлек шушындай «Стань заметней» дигән акция игълан иттек инде. Безнең инде ул көн саен бара. Беренче көн инде без рейдларга чыгабыз, инспектор движениеләре белән, кичә инде саеклар белән шулай ук инде урамнарга чыктык. Менә үгез күреп торасыз, бүген инде безнең Тимошык авылында шушындай зур мероприятие оештырабыз. Мин инде сорарым халыктан, чтоб бүтән кешедәген төнләр белән йөргәндә светоотражающий элементлары булсын дип инде безнең инде административный кодекска килгәндә инде населенный пункттан чыккан пешеходлар бүтәнесендәге светоотражающий элементлар булырга тиеш. Алар булмаган чакта инде кодекс правонарушение буенча 12-29 часть 1 буенча 500 тәңгә штраф каралган. Светоотражающий элементлар булмаган чакта җәүләр машина водителгә, шоферга инде ближний свет белән барган чакта 50 метрдан күренә, булмаган чакта инде светоотражающий элементлар. Дальний свет белән барганда инде, ут белән барганда ул күренә инде 100 метр. Светоотражающий элементларны булган чакта, таккан чакта инде ул күренә инде ближний свет белән инде безнең күренә ул 100 метрдан, уж дальнийны кушкан чакта ул күренә 300 метрдан. Шуңа күрә дә инде светоотражающий элементларны инде тагы бирү сорала инде. Укучылар бу чарада погонлы абыйларыннан әнә шундый яктылык кайтаручы смайликлар алдылар, бәйгеләрдә катнашкан өчен бүләкләнделәр, иң кызыгы, яңа елның беренче кыш бабае нәкъ менә бу чарада катнашып, тәмле күчтәнәчләр өләште. Әлбәттә, кагыйдә һәм шигырьләр сөйләтеп. Берничә ел инде республика белем учреждениеләренең әти-әниләр комитетлары арасында үзенчәлекле конкурс үткәрелеп килә. Тату сыйныф серләре дип аталган әлеге конкурсның зона этабы Саба гимназиясында үтте. Саба гимназиясында үткән зона этабында Саба, Балташ, Күкмара, Этне, Арча районнарының иң яхшы әти-әниләр комитетлары көч сынашты. Бәйгенең максаты тәрбия бирүдә белем бирү оешмалары һәм әти-әниләр комитетлары арасында үзара хезмәттәшлекнең иң яхшы тәҗрибәсен ачыклау һәм популярлаштыру. Шул ук вакытта әти-әниләр комитетларына ярдәм күрсәтү, кызыксындыру һәм яңалыкка омтылу. Конкурсның максаты менә әйтик, балага тәрбияне, белемне мәктәп үзе генә бирү турында түгел, бердәмлектә ата-аналарны җәлеп итеп, алар белән мәктәпнең эшчәнлеген арттыру өстендә куелган максат белән эшләнде бу конкурс. Катнашкан бөтен мәктәптә катнашты бу конкурста, үзебезнең районда үткән конкурста. Билгеле һәрберсе бик нык әзерләнгәннәр, ләкин менә аерым әйтеп китәсе килә инде безнең Кибәче мәктәбе беренче урынны алды бит инде. Шулай ук алдынгылар рәтендә безнең яңадан шул ук Адарённый мәктәп һәм Саба гимназиясының ата-аналар комитетлары тора инде. Тату сыйныф серләре конкурсына һәр район зур әзерлек белән килгән. Бу иң беренче чиратта күргәзмәләрдә ачык күренде. Аны әзерләүдә бер генә әти-әнидә читтә калмады, ди Балташ районыннан Айсылу Нуриева. Балташ гимназиясында Нуриевларның 3 баласы белем ала һәм әлеге гаилә мәктәп тормышында актив катнаша. Менә быел гына әле бу конкурста беренче тапкыр катнашабыз. Классыбыз бик дус тату. Барлык әти-әниләребез дә шушы күргәзмәдә дә, концерт өлешендә дә һәм башка ярдәм кирәк булган өлешләрдә дә катнаштылар. Без ирем белән бергә катнашабыз. Чөнки бу конкурс безгә бик ошады һәм инде бикләп катнашырга риза булдык. Безнең үзебезгә барлык әти-әниләргә дә бу конкурска катнашу бик ошады. Чөнки без монда аралашмаган әти-әниләр белән аралаштык, бер-беребезне якыннанрак белдек. Үзебезнең нинди бердәм көч икәнебезне аңладык. Бу конкурсларда да киләчәктә катнашырбыз дигән үметле яшибез.
Саба районынын Ылы Кибелше урта мектебинин әти-әниләр комитеты яклады. Алар әзерләгән күргәзмә байлыгы сәхнәдәге чыгышлары жанлы булуы белән аерылып торды. 5-нче сыйныфта белем алучы 15 баланың әти-әнисе дә дуслашып, бер гаилә булып мәктәп тормышында катнашалар. Безнең сыйныфта 15 укучы. Алар 3 авылдан җыйналганнар: Ылы Кибәше, Кече Кибәше, Төбәк авылларыннан. Әти-әниләр дә безнең бик тату, бердәм. Тырыштык инде. Кайсыбыз эштә, кайсыбыз зикрет ялында. Шуңа күрә бөтенебез бергә җыйнанып, җайлы вакытны килеп тырыштык. Безнең класс мәктәптә иң активы җырга, биюгә, барсына да кул эшләренә дә, барсына да бик оста. Берсенә дә читтә калмыйбыз. Беренчелекне алып барабыз. Тату сыйныф серләре конкурсында катнашучыларның чыгышларын Казан шәһәреннән килгән мәгариф белгечләреннән торган мәртәбәле жюри бәяләде. Бәйгедә катнашучыларны Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгыннан Семен Федоров тәбрикләделәр һәм уңышлар теләделәр. Әти-әниләр комитетлары башта визит карточкаларын тәкъдим итте. Һәрберсенең үзенчәлекле яклары белән танышырга мөмкин булды. Күкмара районының Туйынбаш төп мәктәбенең әти-әниләр комитеты уйланырга мәҗбүр итте. Балалар белән якыннан оралашу җитми дип ассызыклады алар. 9-нчы сыйныф класс җитәкчесе, ата-аналар, балалар белән берләшеп, шушы ите күргәзмәсенә әзерләндек. Бу конкурска без ата-аналарны күбрәк тартырга тырыштык. Алар белән берлектә шушында җыелып килдек. Ата-аналар безнең нәрсә кушсаң да комитетлар тыңлый, үзләре йөриләр, без бер нәрсәгә дә кагылышыбыз юк. Алар үзләре оештырып, күргәзмәләргә әйберләр җыеп, үзләре бизәп, итекләрне алып килеп, шулай итеп бик тырышып эшлиләр. Бәйгедә катнашучылар әзерләп килгән проектларын да якладылар, жюриның сорауларына да җавап бирделәр. Күргәзмәләргә дә бәя бирелде һәм җиңүчеләр игълан ителде. Беренче, икенче урыннарны яулаган Балташ һәм Саба районнарының әти-әниләр комитетлары финалга чыкты һәм алар республика ярышларында катнашачаклар. Узган шимбәдә Саба үзәгендәге ачык шугалакта 2018 елның хоккей уеннары сезонын ачу ярышлары үтте. Ачык шугалакта үткән ярышлар районда хоккей уены үсешенә зур өлеш керткән ветераннарны тәбрикләү һәм аларга кыйммәтле бүләкләр тапшыру белән башланып китте. Ярышларны оештыручы Сабаның Алим спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов аларга зур рәхмәтләрен белдерде. Бүләкләнүчеләр арасында Камил һәм Илнур Галимҗановлар, Шәмсун Сымгатов, Фәргат Нуриевлар бар иде. С наступающим! Аның традициясын безнең аппара Галимҗанов Илнур бик зур өлеше бар хоккейга керткән, хәзердә бик зур өлешен аппара. Шуңа күрә менә шундый кешеләр булганда гына хоккей бара Саба районында. Бик зур рәхмәт Илнур. Сиңа тоже безнең бәләкәй генә бүләк, кая күлешкә, менә бу күлешкәнең бәясе 100 мең тора. Шуңа күрә бу хоккейны күлешкә үзе суга, үзе уйный һәм үзе кертә. Поздравляем сиңа. Тантаналы өлештән соң районның ир-ат командалары сезон ачылышы уеннарында көч сынашты. Шул рәвешле быелның хоккей ярышларына старт бирелде. 12 декабрьдә илебез халкы Россия Федерациясе Конституциясе көнен билгеләде. 1993 елда кабул ителгән Конституция Россия Федерациясе дәүләтчелеген ныгытуда яңа этап буларак карала. Россия Конституциясына быел 25 ел тулды. Яраткан илебездә һәркем тыныч, яхшы һәм мул тормышта яшәсен. Бүгенгә менә шулар, сезнең белән саубуллашабыз, безнең белән калыгыз.